Sizge nasip bulgan bәхет, şatlıq, quvанычлар мәңге үтмәсен. Sizni qoynar сәламлим, hürmetli tamaşaçılar. Almağaçım Şeşek Ata mayның 15-lerinde deyip jırlap jiberesi idi de bir tik 15 mayda ötüp gitti. Almağaçlar da şeşeklendi. Hazır zarıgıp jeynigine kütesi kaldı. Bu iskitkiş matur yıl fasılın tüzümsizlik bilen kütken kişi ul min İlmir Yamalov hem bu layıklı hip tapşırığı. Bugünkü çıkarılışta may ayı katnaşçılarımız bilen tanıştırığımızı devam ettiririz. Şulay qonaqlar bilen kızıklı engemeler, Tatar show biznesinde bulgan yanağına mişten çıkkan yangalıklar VK'ga күзәтү сәхифәсендә булачак. Вакытны сузмыйча тизрәк башларга тәкъдим итәм. Ямле төркеме һәр вакыт иҗади үсештә. Узакламый таң җыры дип исемләнгән җырга клип төшерәбез, дип хәбәр итә кызлар. Түземсезлек белән премьераны көтәбез, әлегә аларның әтиемә дигән җыры тапшыруын дәвам итә. Dünya katlalı Darmış yollarından atlaganda Birek edinin köşülü kula Ediyen kaderler kışım Sineye gebek yuşir Şeşlerine şalar düşkende de Yaşlık derdi balkı yüzünde Merhametli duynak bulup sina Başarga karışan üzümde Barışılmasın barda yaxşı bular Senin aşan aşına oklarına Akıllı sözü bulgan kengeçlerin Yürek türlerinde saklarlar
Кунагыбыз белән танышыр вакыт килеп җитте. Альберт Валиуллин. Сәлам. Сәлам Илмир. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Ничек хәлләр? Ничек кәефләр? Кәефләр әйбәт, Аллага шөкер. Эшләп йөрибез, җырлап йөрибез, яңа җырлар тудырып йөрибез. Без барыбыз да беләбез, кешенең өмет хыяллары, иң матур мизгелләре ул мәктәп чоры белән бәйле. Синең безнең хит-парадта катнаша, араларга ятлар кермәс җырап. Клипта әлеге без санап үткән хис-тойгылар барысы да чагыла, идеясы каян барлыкка килде? Дустым, студент чагында бергә укып йөрдек, Марсель Махмутов. Төп режиссеры да, сценарист та, Авторы да. башыннан азагына хәтлек эшләп чыгарган җегет. Әйтергә кирәк, клип бик матур, миңа калса тамашачылар үзләре инаныр. Белгәнебезчә, клипта Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин белән Татарстанның атказанган артисты Әлфия Якупова катнаша. Беренче сорау бирәсе килә, ничек ризалаттың һәм әлеге артистлар белән эшләү җиңел идеме, ничегрәк иде? Илдар абый белән Әлфия апа Якупова клипта катнашуыма мин аны соңгы вакытта гына белдем. Икенче көн съемкаларга килгәчтен шунда гына белдем. И гаҗәебем инде зур шәхесләр катнашу. Андый зур шәхесләр катнашу ул үзе бер бәхет. Ә үзең менә алардан нинди тәҗрибә алдың? Андый мондый киңәшләр бик булмады. Тик сокланып кына карап утырдык инде. Читтән Илдар абыйның, Әлфия апаның тандемнарын бергә шул аларның кадрга төшә торган клипның сюжетларында читтән генә авызларыбызны ачып карап утырдык инде. Профессионаллар эшләгәндә дип әйтик әйдә. Сездә. Ниндидер эшне башкарган вакытта һәрвакыт кызык вакыйгалар була битме? Менә үзеңә берәндәй ят булган, үзең хәтерләгән кызыклырак ситуацияларны сөйләп үт әле. Ир кеше буларак битне буяу, таналкалар, хатын-кызлар көн саен башкара торган эшне үзләренең үз өстендә эшләп, матурлатып үзен. Миңа инде ир кешегә хас булмаган әйбер, шуңа күрә гримерлар миңа битне матурлатканда ни өчен ул кирәк? Камера софитлар яктысында маңгайлар безнең ялтырый инде. Шуңа күрә шул әйбер ул необходимость дип әйтик инде булды. Шуңа күрә буяганда бераз үземне Шитенрәк хис иттем. Җәйгә һәм гомумән киләчәккә нинди хыяллар? Җәйгә инде Алла бер салат ләсә тиздән кабат дустым Марсель белән ике клип төшерергә җыенабыз. Эш җырларының икесен инде калдырып, я берсе более динамичный дип әйтик инде җыр булачак. Икенчесе инде лирика. Бу урында Альберт, сиңа тамашачылар исемнән зур рәхмәтләрне җиткерик әле. Рәхмәт безнең студиягә килгән өчен, матур клипларың белән безнең белән бүлешкән өчен, хыялларыңны сөйләгән өчен. Үзеңнең тамашачыга әйтер сүзең бармы? Илмир, сиңа рәхмәт бик зур сорауларың өчен. Тамашачыларга инде әлбәттә рәхмәтләремне белдерәсем килә. Мине җылы итеп кабул иткән өчен инде, җырларымны тыңлаган өчен, Алла бер салат ләсә, киләсе җырларым да сезне шатландырыр, сөендерер дигән уйда калам. Мәйдан каналына аерым рәхмәтемне белдерәсем килә. Мине чак. Альберт, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Мәйдан каналы сине һәрвакыт күрергә шат. Яңа клипларың белән көтеп калабыз. Ә бүгенгә тамашачылар белән араларга ятлар кермәс җырына күчәбез. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт.
iğneden Üzülerde ışkınlar kalmagan Kayşandır dürülegen uşakının Yalkını sürelip yugalgan Gıdırlar bitsin siz ötülgen Tırmışlar jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Yalgışıp adaşkan canlarını Yazmışlar igizlep parlagan Ni ömür tüzülgen bəxtinin Şeklerin üzerge yol koymam Ömürler bitsin siz ötülgen Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Siz ötülgen Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Yatlarını hiç kırtmam Әміне май айы ise үзенең алмагач чәчәкләреннән тыш соңгы кыңгыраулары белән һәммәбезгә таныш. Арслан башкаруындагы соңгы звонок җыры чыгарылыш сыйныф укучылары күңеленә хуш килер дип ышанып калабыз. Шоу баса алмый соңгы звонок тавышын Һәр көн сине күрә алу бәхет иде классташым Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз соңламадың Сүзсез генә сөюемнән Күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз соңламадың Сүзсез генә сөюемнән Күземнән аңламадың Күнде иртән сине көттем Алдан килеп дәрескә Юкса наук башлый идем Мин сине тәнәфестә Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз
Uzun teneffüs şekilli ayrılgan yıllarım başlanır da yana deriz gelirsen kök yılmayıp Sıngı deriz sıngız bana nik biraz sınlamadın Sussiz güne süyümde Gözümden anlamadın Sıngı deriz sıngız bana nik biraz sınlamadın Sussiz güne süyümde Gözümden anlamadın Sıngı deriz sıngız bana nik biraz sınlamadın Sussiz güne süyümde Gözümden anlamadın Sıngı deriz sıngız bana nik biraz sınlamadın Sussiz güne süyümde Gözümden anlamadın Sussiz güne süyümde Gözümden anlamadın Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновларның «Тик син» диеп җырын ишеткәч, клибын карагач, үзенчәлекле киемнәрдә булган биючеләр кырына басып, «Тик син» диеп, «Тибә-тибә йөрәк» дип җырлап биисе генә килә. Сез дә, хөрмәтле тамашачылар, кушыла аласыз. Яшәр өчен җирдә «Тик син кирәк» дип бергәләп күчәбез әлеге клипка. Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Aşağılarda matürüller üsseyemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Taşlar irten sayrı kunup dalga direkke Kış günelin anlar için mınlar girek yürekke Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek
Алдагы клипны бергәләп караган мизгелдә студиябызга елмаеп, нурлар шәшеп килеп керде. Фәйрүзә Заһидуллина кайнар сәламлек. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Бик әйбәт, Илмир, үзегезнең хәлләрегез ничек? Син килгәч тагы да матурланды. Нинди яңалыкларың бар? Әйдә уртаклаш әле безнең белән. Кичкенәдән җырларга яратам. Җырчы булуым теләгем чынга ашмады. Әмма мин җырсыз, моңсыз яши алмадым. Вакыт бара, ә миңа балачакны уйнарга геройлар кирәк. Безнең геройларны туганнарымның балалары уйнады. Ягъни әлеге клипта синең туганнар гына. Әйе, Илмир. Читтән теге кыйбатлы акча әрәм итеп артистлар чакырып тормадың. Юк. Төп ролемне минем балачакны кызым Алсу уйнады. Шундый искиткеч булды. Әниемә чын күңелемнән язылгангадыр бу клип. Табигать тә минем яклы булды. Шундый буранны көннәр тудды алдагы көннәрдә. Яздырасы көннәрдә. Алдагы көннәрдә. Менә клип төшә торган көнне бик матур табигать, миңа һава торышы бик матур булды, кояшлы. Анда автомобильдә барасың син ул. Әйе, шуның өчен борчылган идем. Ансы да бик матур чыкты. Менә бит. Монда үзең инде бу клип турында сөйли башлагансың икән, сәрең ачы инде. Әнине ничек күндердегез? Әнине бик авыр күндердек, әни риза булмады. Кызым миндей бу яшьләрдә ди, бүтән кешеләргә таны чыгып, мин алай булдыра алмыйм диде. Кызым җырларга яратасың, мин бик шат ди. Төшерде, җырлады. Ну, Миннән башка. Мин булмыйм. Шулай да ничек ризалашты? Әкренләп кенә әзерләдеңме? Әйе, әкренләп кенә сеңлем дә, шулай абыйлар бергәләшеп без аны сиңа тиеш, әни, без аны күрсәтергә тиеш. Үзеңнең киләчәккә планнар буенча сөйләшсәк, синең озакламый тагын бер җырың чыгарга ниятләнеп тора. Мин синең өчен дигән җырны чыгарам иң беренче. Ни өчен? Чөнки бу җыр инде күпләргә булмаса да таныш. Шушы мизгелдә Фәйрүзә синең клипка күчкәнче рәхмәтләребезне җиткерергә бөтен мәйдан каналы исеменнән. Бик зур рәхмәт үзегезгә, Илмир. Шушы матур тапшыруда минем балам диеп яшисең клибын катнаштырганга. Мин икеләтә бәхетле, чөнки бу бит безнең яраткан әниебез өчен багышланган җыр. Лаеклы хитта катнашу минем өчен зур бәхет. Шулай ук тамашачыларга минем җырымны балам диеп яшисе җырын шулай җылы каршылаганнары өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Җырлап яшәгез, җыр моңнан аерылмагыз. Фәйрүзә Заһидуллина балам дип тавыш бирәбез. Бергәләп карыйбыз.
яшәр. Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмовның «Рәхәт яшәргә дөньяда» дип исемләнгән җырын клибын карый башлагач, борынга ләлә чәчәкләренең хуш исе килә сыман. Ышанмыйсызмы? Клипны карагач, үзегез дә минем сүзләргә инанырсыз. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, жеңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп яшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Лайклы хитның киләсе кунагы лирик баритон Татарстанның ат казанган артисты Булат Нигъматуллин үзе. Кул чабып каршылыйк әле. Сәлам! Ничек хәлләр, Булат? Әйбәт, яхшы Аллага шөкер. Күптән түгел генә Ставрополь өлкәсендә минераль суда безнең милләттәшләребезне Сабантуй бәйрәмендә котлап кайттыгыз. Сөйләп үт әле шуның турында. Ул бик кызыклы Сабантуй булды. Малый Барханчак дигән авылга бардык. Һәм шул авылда матур бер әйтик инде Табигать ишмагында. табигать кочагында бик шәп итеп каршы алдылар безнең милләттәшләребез. Алар үзләре татарчада бик яхшы сөйләшәләр, үзләре җырлыйлар да, Кавказ чулымнары да бар бу айларда. Балалар ансамбле да бар. Зур делегация барды. 2 автобус алдан киттеләр. Без инде самолетта бардык. Әлбәттә, сеңлем Дилә белән бардык. Анасын алып баручы Булат Бәйрәмов. Менә безгә 3 билет алганнар иде. Мин шуларны хәтерлим. Алганнарын, калганнарын инде мин самолетта гына күрдем. Ошонда гына очраштык. Сез кайсы район белән бергә бардыгыз димәк? Без Яшел Үзән районы белән берлектә бардык. Анда администрациядә һәм Яшел Үзән җитәкчесе Афанасьев Михаил Павлович та, аның замнары да һәм гомумән оештыручылар оргкомитет бөтен зур делегация белән бардык. Булат, билетлар дидең дә Дилә белән дә кызыклы хәл булган дип беләбез.
Biz аны өзебездә көтмәгән идек. Дөресен генә әйткәндә. Сезнең белән очмады дилә. Дилә безнең белән очмады. Нишләптер аерым очарга булды. Әйдә серләрен дә әйтик инде. Сире шунда дуслар. Без инде шушы гастрольләр белән туры килү безнең бәлки игътибарлык та җитеп бетмәгәндер, ләкин инде алучы якта Диләнең фамилиясын бутаганнар. Теге үзенең Документтагы аша түгел. Сәхнәдәге фамилиясын инде Нигъматуллина, алырга тиеш иде документ буенча Бариев фамилиясына. Аны нишләптер Диләнең дә фамилиясын белдек диләр. нишләптер аны Нигъматуллина дип язганнар, паспорт буенча туры килмәй. Шуңа күрә аны самолетка менә утыртмыйбыз диделәр. Сабантуйда катнашмады. Катнашты. Ничек Мин катнашты? барыбер киләм диде Сабантуйга. Димәк, Диләгә аерым кул чабык әле безнең милләттәшләребезне шулай сөендергән өчен. Шуңа күрә инде Дилә барыбер килеп җитте. Иртәгесен иртә белән һәм аны каршы алырга да шулай ук вакыт булмады. Ул нидер таксилар табып, барыбер шул Малый Барханчак авылына туп-туры шунда килеп җитте. Сабантуйга. Менә бит. Һәм Булат, әлбәттә тамашачыларны сөендерде инде. һәр вакытта кайда Булат, сез буласыз, сөендерәсез милләттәшләребезне, бу очракта тамашачыларны киләчәккә нинди хыяллар белән янып йөрисең? Яңа җырлар көтәбезме? Әлбәттә яңа җырларны без һәр вакытта да иҗат итәбез, ләкин аның процесс ул бит инде сразу теге бер мизгелдә генә була торган. Ризык кебек теге узакка. Аны уйларга кирәк. Нинди темага һәм нинди җыр күңелгә ятышлы булсын. Иҗат шишмәң саекмасын. Безнең студияга килгән өчен зур рәхмәтләрне җиткерик әле. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт тамашачыларга, әлбәттә безнең тыңлаучыларга. Инде без алар өчен эшлибез, һәр вакытта тамашачы өчен. Шуңа күрә безнең җырларны әгәр дә җылы итеп, чын йөрәктән кабул итәләр икән, безгә шул инде иң зур бәхет. Бик зур рәхмәт. Кабул итеп кенә түгел, әле тавыш та бирергә мөмкинлекләре бар. Чөнки лаеклы хитта сезнең катнаша Кызыма дип исемләнгән җырыбыз Марат Мухин иҗат иткән җыр, Айгөл Валиуллина сүзләренә дуслар. Шуңа күрә сезгә җыр ошый икән, әлбәттә инде тавыш бирегез. Рәхмәт. тамашачылар бергәләп карыйбыз. Булат Нигъмәтуллин башкаруында Кызыма җыры. Бәхет кышын, син Худайдан бүләк булдың, сөюбез агачына килеп кундың. Кай арада үсеп җиттең март кояшым, нечкә билле, дулкын чәчле кыйгач кашым. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Әлдә истә сиңа карап сокланганым, кочагымда иркәләнеп йоклаганың. Үскән сайын гүзәллегең арта барды, тырышлыкны, уңганлыкны тарта барды. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, таң йолдызым, бәхет кышым, син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар, фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар.
alda yollar, ak yolların bulsun aşık. Durmuş dertin, kugelinden tursun taşıp. Etiyeni, tuğanların gili yeneşe. Maksatına gil irişip gürlep yaşa. Kızım kızım, dan yıldızım, bəxet kuşum. Sen bulğanğa balkıp tura bartırmışım. Hıyal uylar, her vakitte aklansınlar. Ferişteler saklasınlar, yaklasınlar. Kızım kızım, dan yıldızım, bəxet kuşum. Sen bulğanğa balkıp tura bartırmışım. Hıyal uylar, her vakitte aklansınlar. Ferişteler saklasınlar, yaklasınlar. Ferişteler saklasınlar, yaklasınlar. Ferişteler saklasınlar, yaklasınlar. Kilesi jırçыбыз Asiya Ganiyeva. Qayda yürsen de isen yürsin. Ferişteler bulsun yeneşe dip jırlıyor. Sözleri de bit Nindiyanın. Bu jırın sözleri bir kimde bir taraf kaldırmaz diyelim. Күптән түгел мәркәзебездә Илшат Вәлиевнең концерты узды. 10 елдан артык Казанда концерт куймадым.
Bu benim için big zor көтерелеш. Bu şaradan soң neticeler ясыйм. İjatıma, kileşekке planlar kuram dip haber ite ул. Әфәрин Илшат, син үз алдыңа максатлар куйган орада biz тамашачылар белән синең җырыңны тыңлыйк. Кайда калды микән уйлыйм кичен иртән яшьлегемнең назлы кояшы миндә сәер хәләт тик бер генә сәгать сине янда килә тоясы Kayda kaldın bilmem Seni izlep yürüyüm İkevi yürgen Tünügü uğramanan Kayda kaldın bilmem Lakin özün көрмейм Ötkenlerge Hatır Уралған Yıldızlarını şutlap Şeşlerinden sıypap Attırası kile Tanlarını Ötse de bit ütken Küklerge barıp gen Beylemegen Sügen Canlarını Kayda kaldın bilmem Seni izlep yürüyüm İkevi yürgen Tünügü uğramanan Kayda kaldın bilmem Lakin özün көрмейм Ötkenlerge Hatır Уралған Жалын tuyup иңде Каршы барам желге Йылдызларга Сөйләп сиремени Сине tuyup янда Барам хаман алга Офыкларда Алтан беленеди Kayda kaldın bilmem Seni izlep yürüyüm İkevi yürgen Tünügü uğramanan Kayda kaldın bilmem Lakin özün көрмейм Ötkenlerge Hatır Уралған Ötkenlerge Hatır Уралған Әни, dünyada иң газиз, иң якын кеше. Әниләргә багышлап меңләгән җырлар язсак та аз булыр күк төсле. Һәммәбезгә иң кадерле кеше ул әни. Наил Әсхамов башкаруындагы Әнкәй җырына күчик.
дусларды жиғанға өңгәй Нұр бүркелә синең йөзеңнән Күпме икән төн йоқламый үткән Көннәр әнкәй ғүмер көзіңнән Әни әнкәй, әнием әнкәйем Ғұрурланып қарайым күзіңә Нишек кенә атасам да сине Бик килешә әни күзіңә Син генә бит әнкәй яратасың Ипләп кенә наслап кадерләп Балалардан үзең олылайгаш Күрсәң иде күп-күп кадерләп Әни әнкәй, әнием әнкәйем Ғұрурланып қарайым күзіңә Нишек кенә атасам да сине Бик килешә әни күзеңә Синең йөзләреңнән Җылылыгың читкә тарала Әй бер Аллам газиз әнкәемне Кайгы сагышлардан арала Әни әнкәй, әнием әнкәйем Ғұрурланып қарайым күзіңә Нишек кенә атасам да сине Бик килешә әни үзеңә Әни әнкәй, әнием әнкәйем Ғұрурланып қарайым күзіңә Нишек кенә атасам да сине Бик килешә әни үзеңә Әни әнкәй, әнием әнкәйем Исәнмесез Мәйдан каналының хөрмәтле тамашачылары. Илмир Ямалов студияда булман мизгелдә сезнең белән мин Миләүшә Фатхетдинова булам. Татар эстрадабызның кайнар яңалыклары белән бүлешәсем килә. Бер генә секундны да юкка уздырмыйча, тизрәк башларга тәкъдим итәм. Җырлар язучы, аранжировщик Давлян үзенең шоу-программасы белән Казанны һәм Уфаны гөрләтте. Бу чарада нинди генә артист катнашмады. Айдар Галимов, Илсия Бадретдинова, Фирдус Симаев. Бу исемлекне әле бик озак дәвам итә алам. Сүзләрем юк, бары тик әйтеп бетергесез хисләр тоям ди Давлян. Курку хисе булмады, чөнки бу чарада бары тик профессионаллар гына катнашты ди ул. Татар эстрадабыз көннән-көн яңа үрләргә омтыла. Ришат Тухватуллин, аның иҗат төркеме һәм Новая музыка оркестры классик әсәрләрне яңа яңгырашта башкарды. Татар классик җырлары милләтебез мирасының бер өлеше булып тора. Аны киләчәк буын вәкилләренә тапшырырга кирәк. Шул очракта гына киләчәгебез якты һәм өметле булыр. Киләчәк турында сүз юкка түгел. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фатхетдиновның гаиләсендә зур сөенеч. Малайлы булдык. Рөстәмнең улы туды. 4нче тапкыр бабай булдым дип хәбәр итә Салават Закиевич. Малайга Дамир дип исем кушканнар. Төпле аягың белән Дамир.
Исән сау һәм бәхетле бала булып үсәргә язсын сиңа. Эх, бәхет озакка сузылмады. Бу атнаның барлык яңалыклары да тупланды. Яхшы кәеф теләп, мин сезнең белән сау булашам. Мәйдан каналының җырларын тыңлагыз һәм һәр вакыт безнең белән булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Исән сау булыгыз. Миләүшә, яңалыкларың өчен рәхмәт. Лаеклы хитта ВК-га күзәтү сәхифәсенә бергәләп күчәбез. Беренчедән, Казан егетләре башкаруындагы гармунсыз яши алмыйм җыры 20 меңнән артык каралган. Кайта авазларда шактый. Киям Курмакаев, Әйбәтский, маладислар дип егетләрне мактый. Әйбәтский гынамы? Киям әфәнде, Казан егетләренең чыгышлары бер көнне дә битараф калдырмас. Аеруча хатын-кызларны. Илнат Фәрхуллин башкаруындагы Ак чәчәкләр җыры премьерасы тамашачылар тарафыннан бик җылы кабул ителде. Моны без лайкларга карап аңлый алабыз. Әфәрин, Илнат, иҗатыңның дәвамы булсын. Уй, фикерләрегез өчен зур рәхмәт, тамашачылар. Шулай ук безнең төркемдә булмаганнарга Мәйдан каналының ВКонтакте социаль челтәрендә урнашкан рәсми төркеменә тизрәк язылырга тәкъдим итәм. Яңа җырлар, яңа артистлар сезне көтеп кала. Шулай ук кайта авазлар язырга да уялмагыз. Без һәрберсендә укыйбыз, иң шәпләрен лаеклы хит тапшыруында Мәйдан каналының ВКонтакте рәсми сайтыннан алып, рәхәтләнеп сезгә җиткерәбез. Тапшыруны яңа гына башлаган кебек иде, инде тәмамларга да вакыт җитте. Исегезгә төшерәм. Ошаган җырга тавыш бирү өчен 55-33 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Тулырак мәгълүматны Мәйдан ТВ сайтына кереп карау мөмкин. Тормышның ямен, яшәүнең кадерен белик, хөрмәтле тамашачылар. Киләсе тапшыру түгел шул ук вакытта чыгачак. Очрашу урыны да билгеле. Бу лаеклы хит һәм аның алып баручысы мин, Илмир Ямалов. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.